Мөҗәһит Әхмәтҗанов музее артык зур булмаган корылма эченә урнашса да, үз эченә шул кадәр күп экспонат туплаган. Музей коруның төп максаты киләсе буынга балалар, оныкларга гаиләбез тарихын түкми-чәчми тапшыру ди Мөҗәһит абый. Менә минем бабайым Шәйх, әбием Хәдичә һәм алардан туган минем Мирзаһит исемле әти, әни Җуайра, алар инде парлашып 3 баланы, ана өстә тора Камил, Әлфия, Мөҗәһит дөньяга барлыкка китергәннәр һәм мин хатыным белән әлеге рәсемдә минем балаларым 3 малай, балаларым һәм оныкларым, бүгенге көндә минем 7 онугым бар. Мөҗәһит Әхмәтҗанов күп кырлы талант иясе, яраткан шигырьләре дә санап бетергесез. Музыкага, шигърияткә мәхәббәт миңа ата-бабалардан күчкән иҗади мирас ди ул. Музейның бер өлешендә Мөҗәһит абыйның балаларына, туган якыннарына багышлап ясалган шамаилләр, үзенең һәм тормыш иптәше Бания Тимерхан кызы гаиләсенең шәҗәрәләре тупланган. Нәселебездән, туган авылым Түрештән күренекле, талантлы шәхесләр күп чыккан дип уртаклаша Мөҗәһит абый. Шушы көннәрдә генә Зариф Мөэминовның гарәп графикасы белән язылган шигырьләрен тәрҗемә итеп туплаган җыентыгы дөнья күргән. Һәрбер үземнең онугыма, һәрбер туганыма менә шушындай гарәпчә язулы котлаулар, менә Роберт Миңнуллинга багышланган монсы безнең юл бу Түрештәге һәм аның шигыреннән бер куплет: сезгә тагын нинди генә игелек кылыйм икән, әллә инде мин дә сезнең улыгыз булыйм микән дигән Роберт Миңнуллинның 63 яшендә бүләк ителгән. Менә монсы Шамаил монда язылган әлхәмдүлиллаһ дип. Әби бабайдан калган тормыш көнкүреш кораллары, гармуннар, курайларын да монда саклый Мөҗәһит абый. Кичкенәдән үк бабасыннан балта эше өйрәнгән, аның коралларын җыйнап барган. Гаиләсе тормышына һәм шәхси вакыйгаларга бәйле экспонатларны бертөкләп җыеп, музей кора алуына чиксез сөенә ул. Миңа мәсәлән йөгән кирәк. Йөгәнем сакланмаган, дугасы бар. Йөгән авылдан эзләп йөрим, сезнең юкмы? Юк. Тегенең юкмы? Юк. Шулай иттереп, мин эзләп ул йөгәнне таптым. Монда инде менә бу сәнәк менә күз алдына килә. Пишән әзерләгәннән соң искерт куйган вакытта шушындый зур сәнәкләрдән, агач сәнәкләреннән файдаланганнар. Аларны ничек белмәскә тиеш инде без. Һәм менә мондый ипи көрәкләре мишкә тыкканда ипи көрәге шушылай агачтан ясалган булырга тиеш. Язучы һәм шагыйрь Мөҗәһит Заһит улы Әхмәтҗановның үзе язган китаплары да 30дан арткан. Туган авылы Түреш кечкенә генә булса да, күренекле шәхесләре белән данлыклы. Авыл турында бүгенге көндә 5 китап нәшер ителгән. Музей хуҗасы шушы китаплардан күргәзмә оештыруны да күз аллый. Светлана Фазылова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.